Бүгін жымға 6 сентябрь эфирда Собад оқынары телевидениесі. Отна эфирмон студиясында сізні мен Райля Ғалявина сәлемлейм. Хайырлы кеш біздің бүгінгі шығарылышта. Оңыш 2019 районда тулы куәтінде 91% майданларда іш түгәлләнгәндә инде. Халыкны борчыган сұраулар бізге іш юнәлешін билгелей. Район башлыгы Рәис Миннаханов Дулкын радиосында туры элемтәдә райондашлар белән аралашты. Сентябрьнең 1 көнендә балаларны мәктәпләргә дәшеп, кыңгыраулар чыңлады. Хәзер башы турында да тулырак. 8 сентябрь Татарстан Республикасының Дәүләт Советына 6-нчы чакырылыш депутатларын сайлаулар көне. Татарстан президенты Рөстәм Миннаханов бердәм Россиядан депутатлыкка кандидатлар белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сайлаулар кампаниясының стратегиясе турында Московский мәдәни үзәгендә фикер алышты. Ул партиягә мөрәҗәгатьләр санының нык артуын билгеләп үтте һәм бердәм Россия алдына сайлаулардан соң ук наказлар белән эшләү программасын формалаштыру бурычын куйды. Бүгін Татарстан президенты Рөстәм Миннаханов халыкка мөрәҗәгать белән чыкты. Хөрмәтле Татарстанлылар, 8 сентябрьдә Республика Дәүләт Советы депутатларының сайлаулары үтәчәк. Сайлау кампаниясы тыныч узды. Сез күп кенә наказ җиткердегез. Алар барсы да эшкә алынды. Biz республика программалары буенча эшләүне дәвам итәбез. Яңа безнең ишәгалды республика программасын әзерлибез. 3 ел эчендә һәр ишәгалдын тәртипкә китергә җыенабыз. Авыл халкы өчен 4 медицина комплексы, мобиль поликлиника эшкә киреште. Бу икътисади үсешкә күрә мөмкин булды. Әмма проблемалы сораулар аз түгел. Biz аларны хәл итәчәкбез. Безгә сездән ярдәм кирәк. Безгә эшчән, эшкә сәләтле парламент кирәк. Сезне 8 сентябрь көнне сайлау участокларына килергә чакырам. Татарстанның киләчәге өчен тавыш бирергә сорыйм. Сезгә бик зур рәхмәт. Оңыш 2019 районда тулы куәтендә. Бүгенге көнгә булган мәгълүматларга караганда сабалар урып җыю эшләрен 91%-нда төгәлләгән. Явлаштау, Нарты, Симит хуҗалыкларында урып җыю кампаниясе гомумәндә финиш сызыгын узган. Тулырак Гөлшат Галиякбарова сөйли. Авыл хуҗалыгында бер генә елда җиңелдән килми. Бу елда урып җыю эшләре гадәттәгедән 10 көнгә соңрак башланып китте. 3 сентябрь көнне исә Саба районының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе каршында оешкан сыйфат комиссиясе район хуҗалыкларында булып урып җыю эшләренең барышы белән танышты. Комиссия иңелек Нарты авыл хуҗалыгы предприятиесенең Шәбия Шуши авылы янындагы басуда тизимнәргә салынган арпаны суктыру барышын күзәтте. Әлеге басуда 5 комбайн эшли иде. Комбайнчыларның берсе Илһам Миннагуловның авыл хуҗалыгы өлкәсендәге хезмәт стажы 40 елга якын. Әтисе белән бергәләп башта Сибиряк комбайнында эшли, бүген инде заманча Акрос комбайнын иярли. Җәйге чорда урып җыюда катнашса, аннары Т-150 трактор белән җир әзерләячәк ул. Агропаспортында да гел отлично билгесе куелган. Быел гына бу комбайнга утырдым, яңа комбайнга. Бу комбайнда инде эшләүе уңайлы, ардырмый. Бүтән нәрсә компьютердан да, берәр валың әйләнми башласа, да инде сен әйтәвең. Бүгенге көндә үк инде трактор төзек минем, комбайнны куюга, җир әзерләргә. Язга инде җир әзерләп куябыз көздән. Нарты авыл хуҗалыгы предприятиесенең баш агрономы Инсаф Мөхәрләмов уңышның яхшы чыгуына һәм һава торышының яхшы торуына сөенечен яшермәде. Бүгенге көндә безнең монда арпа сугы бар инде. Бу безнең 110 гектарлы басу. Без моны подборка алабыз. Монда безнең 5 комбайн эшли инде. Үзе безнең 5 комбайн. Моның власы 15%. Безнең быелгы елда язгы культураларга мен күбрәк бал бирәм инде. Язгы культуралар, арпа культурасы безнең әйбәт чыкты. 38-дә 9, 39 инде почти. Соло 48 ситнер. Һәм безнең әзрәк кенә боршак нирәк бар инде, слабырак. 17 ситнер генә чыкты.
Ол біздің әлі соғып бітірәсі бір шақ жері бар. Шының 20 сентнерге бастыр деп ойлаймын мен. Біздің убаркы башынан 6 комбайн ішледік. Бүгінгі күнде де мына бишесі мында, бірсі бұдай суға, бір ансының подборщигі жоқ, шоңа көрі прямой білен бұдай суға. Біздің 3 КамАЗ бар, 3 КамАЗ білен ішлеп шықты. Сыйфат комиссиясы басуда һәр нәрсәгә игътибар итте. Ашлыкның өлгерешен, уңыш чыгышын, комбайннардан бөртек кыйылып калмавын һәм комбайнчыларның агропаспортларын тикшерде. Кимчелекләр шунда ук әйтелде һәм төзәтү юллары да күрсәтелде. Хуҗалыкның баш экономисты Илдария Вәлиева исә барсын да алдан ук исәпләп куйган. Иң сөйнечлесе хезмәт хаклары да яхшы булырга тиеш. Аллага шөкер, безнең инде хуҗалыкта маллар күп, үзебезгә җитәрлек икмәк әзерләсәк, без бик шуңа шат инде. Бүгенге көнне Алла бирсә, менә 42 меңгә җиткәздек инде. 46 мең уңыш чыгыр дип исәплибез, Алла бирсә. Уртача уңыш безнең бүгенге көнне 34 центнердан бара инде. Шун, фактически бөтен гектарга алганда шул 34-32 центнердан төшмәбез дип торабыз инде. Хәзер бүгенге көнне уборка бетү өстендә, соңгы гектарларны эшкәртәбез, җыеп алабыз. Икмәк безнең үзебезнең ындыр табагында кибә, шунда үзебездә эшкәртелә, бер ситләрендә башка җиргә барып киптермәдек. Аннары Сыйфат комиссиясы Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгына юл тотты. Әлеге хуҗалыкта комбайннар арпаны турыдан-туры суктыра иде. Хуҗалыкта мал саны 1700 баштан арта. Шуңа күрә җитештергән икмәк малларга тотылачак. Терлекләргә көн сайын 9 тоннадан артык фураж кирәк. Быелгы урып җыю эшләренең соңрак калуы исә әлбәттә бер шу тудыра. Быелгы ел эчендә ул нормаль күрелештер. Бары соңрак калуы инде бу нәрсә дисәң дә. Чөнки ул беркөнне августның 25-ләренә битерсәң әйбәт. Менә без хәзер соңгы гектарлар арпаны алабыз. Уже күреп торасыз, ул инде башын бик каты игән. Арпа бит былай да биек түгел, шуңа күрә анда уже югалтулар да барлыкка килә. Кыелу да бар инде күп дәрәҗәдә, чөнки менә көчле җил көн сайын. Ярый инде менә солны алып битердек, солы бигрәк та кыелучан культура бит. Шуңа күрә бу 3 сентябрь инде мен соңрак дип саныйм. Югалтулар булды дөресен әйтергә кирәк, чөнки икмәкне быел дымлы килеш алдык. Август айы бит гел яңгырлы булды инде. Икмәк тә тигез өлгермәде, патгун белән булды яңгырлы булгач. Шуңа күрә югалтулар булды, бигрәк тә борчакта күп югалттык инде. Шулай булса да, быел инде без почти рекордлы уңышка барабыз. Без бары тик 97 елда гына һәр бер гектардан 48 центнер уңыш ала алганыбыз бар. Быел инде без 40 центнерга якынлашып киләбез. Шуңа күрә быел уңыш бик әйбәт безнең өчен. Шул ук вакытта әле ул шуның кадәр уңыш кайтса да, аның естественно убылдыбыз, теге дымлылыгы, шүплелек юк инде быел. Шүбе бар, аның бит кибәге була, икмәкнең тузаны була. Шуларны да хайран гына югалту була. Ягъни быел инде без уйлап торабыз, 10% белән чыксак, естественно яхшы булыр дип. Бүтән елларны 5-6 белән чыга идек. Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесенә килгәч тә Сыйфат комиссиясе иң элек ындыр табагына тукталды һәм ашлыкны кадерсезләүгә юл куймаганнарын күреп айруша сөендек. Уборка бетеп үтү ягына бара, тагын 3 көнлек 4 көнлек эш калды, Алла бирсә. Безнең кайтты хәзер бүгенге көндә басудан, үзебезнең басудан 33500 центнер әйбер. Без инде шуны амбарга салып торабыз менә, арпа күрәсез, арпаны сугып бетердек кичә. Кызыстан чистартып, сушка салга киптереп, фураж әзерлибез. Безнең өлгереп былай сушкада 500 миллион ши, сушкада Кызыста 300 миллионда үзексез тора, 2 машина машина эшли. Безнең инде шул сутышны эшләп барабыз. Көндәлек 1000-2000 центнер киптереп салып барабыз. Сыйфат комиссиясе исә эшкә йомгак ясады һәм канәгать калуын белдерде. Менә бүген 3 сентябрь көнне без комиссия белән чыктык. Сыйфат комиссия членнары белән сыйфат тикшерүгә кайбер хуҗалыкларга. Тулайым әйткәндә уборка канәгатьләндерү кесе белән кайтабыз без, җөрибез. Механизаторлар үзләренең эшләрен түгел башкарга тырышалар. Булган кимчелекләрне без урында күрсәтергә тырыштык. Алар урынында шул төзәтелде. Булай общий уны җөргәндә әйтергә кирәк, без канәгать булып кайтабыз. Булдык анда Арташ, Нартыв басуларында, Екшербә басуларында, менә хәзер без Шытсу басуларында, ындыр табагында басып торабыз. Монда барса да хәрәкәттә бара, ашлыкны эшкәртәләр, урнаштыралар, киптерәләр. Менә карап чыктык, бер дә бозылган, яки кыза башлаган андый фактларны таба алмадык. Урып җыю хәзер бара инде ахырына таба.
Şoň üçin soňky günler bilen bit motorlary tabiat da özüniň ýylmaýyp kara günleri berip tura. Şoň üçin mexanizatorlarga tagында bir mertebe betlep sifatny öz nişagyna motorgyny etdirip tügellerge kengeşler bereriz, garaýbys, tekşirdik. Kombaynlaryň düzülüşlerin andagy kemçiliklerini bolganda wagtda çetirip işletirge tyrışdyk. Bu meni etkende biz kanagat şoşa aytırıp şoşa temp bilen agerda işleseler bukvalno bir 4-5 gün içinde urup işleri tügüllendirdi bilabız rayon boyunca. Кайту юлында сыйфат комиссиясы Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесенең солы басуына тукталды. Калын тизимнәргә салынган солы мул уңыш вәгъдә итә иде. Күзге көннең вакыты шикле. Кояш чыгарга да өлгермей, көн узып та китте. Шуңа да карышны узакка сузмыйча төгәлләргә кирәк. Авыл хуҗалыгында елның бер көне ел туйдыра. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановның елга берничә тапкыр радио тыңлаучылар белән туры эфирда оралашуы күркәм традициягә әйләнде. Эфир сәгате якынлашкан көннәрдә үк радио тыңлаучылар шалтыратып район башлыгына төрле сорау тәкъдимнәрен җиткерергә ашыкты. Безнең чираттагы сюжет Дулкын радиосы студиясыннан әзерләнде. Ел ахырына беренче куелган мәсьәләләрне шишәрбез дип булабыз. Бу зурлардан инде. Рәис Нургали улы Миннеханов республикада халык белән даими аралашып, аларның сорауларына җавап бирүче иң актив район башлыкларының берсе. Әңгәмә туры эфирда бара. Радио тыңлаучыларның сораулары да шактый җыелган. Авыл җирендә юлларның начар булуы иң еш очраган проблеманың берсе. Райондашларыбызны литай нокталарының бөтен җирдә булмавы да борчый. Электр линияләрен яңарту, почта хезмәткәрләренең түбән хезмәт хакы, байлар сабасының үзәк урамын матурлау, авыл җирендә сөтне түбән бәягә тапшыру мәсьәләләре күтәрелде. Бу бер сәгать эчендә халыктан килеп ирешкән 50ләп сорауның берничәсе генә. Төрле тематикага булган сорауларны район башлыгы игътибар белән тыңлап, шишу юлларын эзләде. Безнең бөтен җитәкчеләребез халык белән шулай элемтәдә эфирга чыгалар, инде үз эшләрен аңлаталар һәм инде аларга ни сораулар бар, җавап биреп була торганнан җавап бирәләр. Инде дөресен әйтергә кирәк, менә безнең элегрәк бу элемтәгә чыккан вакытта шундый зур сораулар инде шишеләр кебек тә түгел иде. Без бәхетле менә республикабызның шундый дәрәҗәдә булуы һәм инде мөмкинчелеге булуы, инде районнарыбызда да бу мәсьәләләр шишеләр. Инде менә бүген көндә лежащий полицейский турында үзеп паралайм. Ул лек вакытны трактор белән дә узып булмый торган урамнар. Менә үзгәрешләр шулай алга таба инде шундый мәсьәләгә җиткән икән, инде ут баганасындагы чыбык анда бүтән төрләдә. Һәм бит эшенә керсәң әле зур проблемаларыбыз күп. Подвалларыбызда сулар бар. Менә мин яңа шәһәрдә булдым. Һәм инде балаларга уңайлык шушы үзләренең шалларында юк дип әйтергә кирәк. Тәртип салу дигән әле мәсьәләләрен шишу бар. Халыкны борчыган сорау уңай хәл ителергә тиеш. Районыбыз җитәкчеләре шушы принциптан чыгып эш итә. Ничәмә ел дәвамында халык мәнфәгате беренче урында иде. Моннан соң да шулай булачак. 2 сентябрь көнне яңгыраган проблемалар хәл ителә башлады инде. Моны без соңгы көннәрдә студиябызга килеп ирешкән рәхмәт сүзләреннән чыгып әйтәбез. Дулкын радиосының бер максаты хакимият белән халык арасында мәгълүмати күпер барлыкка китерү. Без көннең һәр сәгатендә сезнең шалтыратуларны кабул итеп алабыз. Узган җомгада районыбыз мөселманнары зарыгып көткән вакыйганың шаһиты булды. Ниһаять, районыбызның 2нче Мутыйгулла мәчете рәсми рәвештә үз ишекләрен ачты. Алхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин, iyяка нa'буду ва iyяка наста'ин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Районыбыз мөселманнарының шатлыгы бүген эшкә сыймый. Тантаналы ачылышка һәркем яхшы кәеф белән килгән. Рәсми затлардан Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, депутатлыкка кандидат Марат Галиев һәм башка мәртәбәле кунаклар бар иде. Әлбәттә, шатлык хисләре бик зур. Район үзәкләребездә 2-нче, 3-нче, 4-нче мәчетләр ачыла. Кашандыр бер мәчеттә юк иде. Моны шатлык димичә нәрсә дип әйтәсең, һәм инде менә бу мәчет инде ул ачылганчы ук бик матур итеп үз эшчәнлеген алып барды. Монда ифтарлар оештырылды, корбан ашлары оештырылды, җомгалар укылды, Аллага шөкер. Менә бик зур рәхмәт төзүчеләргә. Биредә төзелеш эшләре 3 елдан артык дәвам итте. Күп санлы халык ярдәме белән сафка баскан мәхәлләнең исемен дә халык мәчете дип йөртергә сөйләшүләр булган. Шундый күңелле мизгелдә иң изге теләкләрем Аллаһ Тәгалә һәр барчабызның эшләребезне шушы мәчет төзелешенә куйган хезмәтләребезне һәр барчабызның кабуллардан булса иде. Шушы эшләребезнең әҗерен күреп шатланырга насыйп булса иде. Мәчеткә 5 вакыт намазны укырга килүчеләр шактый. Зур гаетләрдә 100-150ләп мөселман ират була. Мондый көннәрдә хатын-кызларда дини гыйлем алырга йөри. Мурат хәзрәт яшьләрне укыту өстендә дә актив эш алып бара. Шунысы куанычлы, яшьләр йөри. Менә безнең шикелле 60-тан узганнар без 5-6 кеше җыелсак, 30-35 яшьләрдәге куанычлы да минем өчен гаҗәптә, алар каядыр укыганнардырмы, гыйлемнәре күп, бөтен дугаларны беләләр, бөтен йолаларны беләләр. Без инде таравихта күп йөрде халык. Анда 20-30лап ират, 30-40лап хатын-кыз йөрде. Көндәлек намазга 18-20 кеше бүген көндә йөри. Яшьләр, балалар белән дә киләләр. Бик аннары мәчетебез шул хәтле, ничек дип әйтим, нурлы, рәхәт, русча әйтеп әйтсәк, уютный, ауралары яхшы, гел киләсе килеп тора. Гел киләсе килеп тора. Монда бик күп инде хезмәте, бик күп өлеше бу әйбердә, мәчетнең шушындай булып төзелеп бетүендә дә, мәчеткә кешенең тартылуында да, йөрүендә дә имамыбызның Мурат хәзрәт шул хәтле кирәк вакытта корыла, әйтәсе урында әйтә дә, кулына тотып бөтен эшне эшли, ярдәм итәргә тырышабыз. Кеше сүзен тыңлый, үзе аның сүзен дә тыңлаучылар бик күп. Шунсыз булмый бит. Аннары иң авырыдыр да, иң куанычлысыдыр да. Бу мәчеттә, күп мәчетләрдә һаманда шул русча әйтеп әйтсәк, инде якорный спонсор була. Миллион, ярым, 2 миллион тагада халыктан җыелган 50-60 мең, 30-40 мең белән башкарып чыгалар. Ә монда андый зур суммаларда үше булмады. Гомумән менә шушы халык мәчете дип Кушык мәллә дигән тәкъдимдә бар инде. Мотыгыйлар мәчете дигән исем шушы урамга кушып аталгач, халыкта шулай дип таралды, шулай калсын әлегә дигән фикер бар. Менә Мурат хәзрәтнең хезмәте, аның куйган тырышлыгы һич бәяләп бетергесез. Яңадан яшьләрне Мурат хәзрәт әле яшьләрне укытуны оештырып җибәрү өстендә эшли бик нык, үзенең гыйлемен арттыру өстендә бик күп эшли. Без исләребез китеп тыңлап торабыз, каярага кайсына өлгерә икән дип. Әле бит ул эшли кадет мәктәбендә дә. Анда да кайта, иртәнге намазга да килә, кичкесенә дә килә, барсына да өлгереп, үрнәк күрсәтеп, безнең үз артыннан үстерик, шулай булсын иде. Аллаһ Тәгаләнең юллары ачылсын иде мәчетебездә, мәхәлләбездә. Мурат хәзрәтнең иң борчылган әйберсе, мәхәллә халкы өчен бит җаваплы. Мин күбрәк халыкны җәлеп итү, тартуны эшләп бетерә алмыйм ахыры дип борчыла. Ләкин Аллаһ Тәгалә юлларын ачыр, халыктагы да күбәер дип, гаеткә йөргән шикелле, таравихка йөргән шикелле йөрерләр дип өметләнәбез. Җитәкчеләр котлавыннан соң мәчет төзелешендә даими ярдәм күрсәтеп торган кешеләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Алар арасында Илдус Талипов, Раул Гасимов, Илсур Галиев, Хубайбуллиннар, Юсуповлар гаиләсе һәм башка ярдәмчел мөселман кардәшләребез бар. Шунысы куанычлы, мәхәлләгә йөрүчеләр арасында яшьләр күп. Рәхмәт хатына ия булган бер туган Сынгатовлар да әнә шундыйлардан. Без бик шат, рәхмәтле инде иң беренче чиратта шушыны тотынып, башлап, бер теге оештыручы булмыйча булмый бит инде ул. Аны безнең Мурат хәзрәт, Аллага шөкер, эшләп чыкты, тырышты. Шул ук инде бөтен мәхәллә халкына, күршеләргә кем ярдәм итте, бөтенсенә рәхмәт. Аллага шөкер, төзелеп чыкты. Инде бүген рәсми ачылуы, инде мәчет инде хәзер 1 ел инде 5 вакыт намаз укыла, мәчет эшләп тора, Аллага шөкер. Шул бәйрәм беләсенә.
Пейгамбәребез әйтә, кем Аллаһның ризалыгын өмет итеп мәчет корырга ярдәм итә, Аллаһы ул бәндәсенә шул мәчет мисалында җәннәттә йорт салып бирә. Үзеннән өлеш керткән һәр мөселманга чиксез савап язылсын иде. Мәчет эченә узгач ир-атлар азан моңнарын, Коръән сүрәләрен тыңлап, җомга намазын укыдылар. Татарстан көне районыбыз айруча иске Икшермә авыл җирлеге халкы хәтерендә күп төрле яңалыклар белән истә калды. Бер көндә җирлектә ике вакыйга. Татар Икшермәсендә Ильяс чишмәсен, иске Икшермә авылында өр-яңа административ бина ачу тантанасы булды. Киләсе репортаж шул хакта. Тау итәгеннән бәреп чыккан Ильяс чишмәсенең үз агышы, үз юлы, үз моңы, үз тарихы бар. Аның суы авылның иң кадерле сыйларыннан санала. Бу борынгы чишмә. Элек-электән чишмә тапкан, аны чистарткан кешене халык зурлаган, чишмәгә аның исемен биргән, мәңгеләштергән. Бу чишмәне Ильяс исемле шушы авыл кешесе чистартып, төзекләндереп торган. Әнә теге урында әйләндереп алган бит кирте. Менә шунда Ильяс бабай дигән кеше торган. Ул Ильяс бабай бай булганнар алар, атлары да булган аларның. Шуннан яңганнар алар. Яңганнар дагы землянка казып, шунда киргәннәр алар, шунда яшәгәннәр. Шуңа күрә менә малаем әйттем, Ильяс чишмәсе дип әйтергә кирәк. Ильяс бабай чишмәсе дип йөрдек гомергә. Ильяс тауды бирдек мына Ильяс чишмәсе. Чишмә хәзердә ышанычлы кулларда. Аңа шушы авыл егете меценат Мәҗит Салихов яңа сулыш эреп, гаҗәеп күркәм дизайн белән төзекләндерү эшләре башкарган. Менә бу Ильяс чишмәсе безнең инде ул бәләкәй вакыттан ук менә без шушы чишмә буенда каз бабкалары, үрдәк бабкалары карап, шушыннан су ташып, бу чишмәдән безнең ярты авыл су ташы иде. Бик менә чишмә ул инде ул бик изге урын диләр. Шуның өчен су битендә ул яшәп чыганагы. Аннары менә Рәис Нургалич белән Сабага кайтып, берничә тапкыр Сабада менә ничек итеп матур итеп чишмәләр ясалган. Аларны карап чыкканнан соң Сабада гына түгел, Саба районының авылларында да чишмәләргә әзрәк игътибар кирәк дип, үзебезнең яшь чакларны искә төшереп, менә шушында эшкә алындык инде. Сынап та хәзер бит инде өйләргә су кергән. Шуңа күрә чишмәләргә йөрүчеләр бик юк. Шуңа күрә менә чишмә үзен ничектер тартып торып, шушы чишмәләргә кешеләрнең йөрүе сүрелмәсен дигән теләктә булды инде. Шуңа күрә ниндидер үзенчәлекле хәзерге яңа таләпләргә туры килә торган материаллардан ясап инде менә шушындый эшкә алындык инде. Ул бит инде менә бер матурлык, бер гүзәл. Бу инде Ильяс чишмәсе генә түгел, бүгенге көндә менә Ильяс чишмәсе комплексы шәһәрчеге дип тә атарга була. Бу менә безнең авылыбыз мәңге яшәсен, районыбыз, республикабыз, Россиябыз безнең менә шулай алга таба булсын. Менә бу инде үрнәк булсын безнең башка авылларга да, менә шушыннан күреп башка авылларда, башка җирлекләрдә дә чишмәләргә игътибар тагын да артыр дигән теләктә каласы килә инде. Авыл халкының шатлыгын уртаклашырга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Шәмәрдәндәге яшел парк хуҗасы, депутатлыкка кандидат Марат Галиев та килгән иде. Рәхим итез кешеләр, бу шишмә сезгә диләр. Ey oğlum, Ильяс чишмә, авылымның йөрәге. Сусаганда, балчыкканда икенченең терәге. Бу матурлык төзеттүчеләр фантазиясы. Мәҗит Салихов эш барышын Рәис Нургалиевич 3 тапкыр килеп карап китте. Һәм бу чишмә башкалардан берәр үзенчәлекле ягы белән аерылып торырга тиеш диде. Шуны истә тотып, достым Рашат Зәләев белән киңәшләшеп турна утырттык ди. Ул хәзер сиртмәле кое ролен башкара. Чишмәне безнең төзекләндерде үзебезнең авылдан чыккан Хаҗип улы Мәҗит Салихов. Без аңа бик рәхмәтле. Ул чишмә генә төзекләндереп калмады, аның башкарган эшләре безнең авыл өчен бик күп. Ул безнең урамнарны яктыртуда бик зур көчен куйды. Аннары юлларга таш түшәүдә үзенең ярдәмен кертте. Шулай ук мәчетебезне яңа баштан тургызды. Анда bütün уңайлыкларын булдырды. Бүгенге көндә мәчетебезгә күпләп халык йөри. Хәтта бәйрәм көннәрендә шәһәрләрдән кайталар. Гаит бәйрәмнәребез тулы халык белән үтә.
Biz ona бүгінгі күндә бик рәхмәтле. Исән сау гомерле булып, гомерләре сәламәтлектә үтсә иде дибез. Семьяларына да иминлек булсын. Һәм инде без менә авыл халкы горурланабыз. Безнең авылда менә шундый кешеләребез булу белән. Һәм мондый кешеләр булганда, димәк, авылыбызның киләчәге бар дигән сүз. Авылыбыз бетми, яши дигән сүз. Татар икшермәсе авылында барлыгы 11 шишмә бар икән. Һәр берсенең үз тарихы. Якуб, Якты шишмә, Кыйбла, Бакыр шишмәләре. Соңгысы да бүгенге көндә Мәҗит Салихов тарафыннан төзекләндерелә башлаган. Авылыбыз бик матур. Мәҗиткә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Авылыбызны бик матурлады. Мәчетләребезне төзәтте, шишмәләребезне карады. Бигрәк тә матур. Бик куанып, көн саен шушында кич белән киләбез. Рәхмәт яусын аңар. Күңелле чарада шишмә төзелешендә үз өлешен керткән кешеләргә Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Чара шишмә белән танышу, аның сихәтле суыннан авыз итү, фотога төшү белән дәвам итте. Шишмәне саклау, табигатьне саклау дигән сүз. Табигатьне саклау, ул авылны саклау, яшәртүдә булып тора. Бу көндә җирле халкына тагын бер зур бүләк ясалды. Дәүләт программасы буенча төзелгән өр-яңа административ бина үз ишекләрен ачты. Җирле үзидарә коллективына эшләү өчен барлык уңайлыклар тудырылган. Заманча хезмәт бүлмәләрен җитәкчеләр, авыл халкы игътибар белән караганнан соң үзенең югары бәясен бирде. Безнең программабыз дәвам итә республика буенча. Шуның бер өлеше менә бүген инде тантаналы безнең административ здание açıldı. Şulay eski ikişirmede indi ol халык белән эшли торган учреждение дип әйтгәндә һәм инде ул уңайлы булырга тиеш. Потому что ул халык йөри торган җир. Инде менә шулай безнең программаларыбыз дәвам итә күрсен. Һәм инде киләчәктә дә бу программаларыбыз дәвам итүдә бу үзебездән тора. Biz şulay матур гына 8-нде сайлауларыбызны утырсак, дөрес нәтиҗәле сайлауларыбыз булса, бу программаларыбызда, хыялларыбызда тормышка ашыр дип уйлыйм. Җирлектәге һәр яңа төзелеш авылның киләчәге барлыгын хәбәр итүче билге булып тора. Икшермәлеләр бердәм, тату халык. Дәүләтнең ярдәм итәчәгенә ышанабыз. Үзебез дә тырышлыгыбызны кызганмыйбыз ди. Şeşekerim kuşusu, tam şekerim yarın verin, ıyımız yokşatısı. Uzun üstünem bilerim, şeşekerim kuşusu. Aygılarım gölgelerim, yaralarıyım kuşum. Uynarıydım aranızda, bu belek bulur başım. Aygılarım gölgelerim, yaralarıyım kuşum. 30 август республика көнен райондашларыбыз шын мәгънәсендә бәйрәм рухында ял итеп билгеләп үтте. Көндез район үзәгендә һәм авылларда яңа биналар ачылды. Ә кичен Ямле Соба яр буенда туган җирем Татарстан дип исемләнгән концерт булды. Ямле Соба яр буендагы концертны район мәдәният йорты белгечләре алып барды. Сәхнәне үзешчән сәнгатьтә катнашучылар гөрләтте. Районыбыз горурлыгы, талантлы шагыйрә, җырларга көйләр язучы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Тәслимә Низами да үзенең җыр моңнарын сабаларга бүләк итте. Yazmışlar yazmışlar beyleme, durmuş bir sil eyleme. Кичке тамашада бай программа әзерләнгән иде. Иң элек ул котлаулардан башланды. Халыкка бәйрәм тәбрикләвен район башлыгы Рәис Миндиханов җиткерде. Рәсәлтә сезне тәбрикләп китәргә безнең республика көне белән, без бәхетле шушы республикада булу, аларның җитәкчелеге белән. Инде шушы бәйрәмгә зур нәтиҗәләр белән килү ул сезнең тырышлыгыгыз нигезендә республикада
нинди эшләр эшләнгәнен безнең радио һәм телевидение күрсәтә, һәм инде төрле программалар безнең районыбызга тәэсир итә, һәм инде көндәлек тормышны яхшыртуы сез үзегез күрәсез. Һәм әле эш исләребез дә күп. Мин инде киләчәктә бергә шулай матур итеп, беребезне-беребез хөрмәт итеп, матур итеп эшләрбез дим. Инде бүгенге көнгә эшләнгән өчен бик зур рәхмәт бөтенегезгә, кырыштай сәламәтлек, һәм инде нинди хыялларыгыз бар, бөтенесе тормышка ашсын. Бүгенге бәйрәмнең истәлекле мизгеле бүләкләү тантанасы. Район башлыгы социаль-икътисади үсешкә зур өлеш керткән райондашларыбызга хөкүмәт бүләкләре, мактау грамоталары тапшырды. Финанс бюджет палатасы рәисе Шәмсун Сунгатов Татарстан Республикасы алдынгы казанышлары өчен орден медале белән бүләкләнде. Килдерәк авылыннан 5 бала анасы Ләлә Фәләхова ана даны медальле булды. Курсабаш авылы китапханәсе мөдире Фәридә Нафиковага мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе бирелде. Район башлыгының рәхмәт хатларына көрәш тренеры Илдар Ермалаев, көрәшче Инсаф Габдрахманов, өстәл теннисы буенча тренер Фархот Исмаилов, өстәл теннисы буенча ил күләм ярышларда катнашып зур җиңүләр яулаган Ләйсән Зарипова һәм аның әнисе Рәмзия Зарипова ия булды. Шулай ук үзләренең йорт яны территорияләрен тәртиптә тоту, яшелләндерү, чәчәкләр үстерү максатыннан игълан ителгән безнең ишек алдында конкурсына да йомгак ясалды. Барысы 26 шәхси хуҗалык бүләкләнде. Кич дәвамында сәхнә артистларны җырлатты да, халыкны да уйнатты. Бәйрәм салют белән тәмамланды. Бердәм Россия сәяси партиясе теләктәшлеге белән Татарстанда ишек алларын тәртипкә китерү һәм төзекләндерү проекты үз көченә керә. Һәм эш башланды дияргә дә кирәк. Хәзер җитәкчеләр урыннарга чыгып очрашулар оештыра башлады. Аның чираттагысы Шәмәрдән авыл җирлегендә үтте. Шәмәрдән авыл җирлегенең Совет урамы 2нче йорт адресы буенча җәелгән ишек алдында зур очрашу. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр янына район башлыгы Рәис Миннеханов, аның урынбасарлары, җирле җитәкчеләр килде. Безнең ишек алды дәүләт проекты бик тиздән биредә үз эшен башлап җибәрәчәк. Хәзергә аның план картасы ясала. Нәкъ менә шул максаттан халык белән очрашу кирәк тә инде. Алар план картага үз теләк тәкъдимнәрен кертә ала. Мондый зур яңартулар бары тик кешеләрнең теләк ихтыяҗларын канәгатьләндерүне күздә тота. Бүген дә шулай булды. Йортта яшәүчеләр кайсы зонада нинди уңайлык, матурлык күрергә тели, шулар белән бүлештеләр. Ишек алдында балаларга да, олыларга да уйнау, ял итү мәйданнары булдырылачак. Яшеллек, чәчәклек, агачлар үстерүдә күз уңында. Гомумән алганда безнең ишек алды киң кылачлы проект. Аңа дәүләттән 50 миллиард сум күләмендә финанс ярдәмнәре бүленә. Бу үз чиратында 9 меңләп ишек алды дигән сүз. Барысы да вакыт эше. Без төзүчеләрдән матур ишек алларын көтеп калабыз. 1 сентябрьдән демография милли проекты өлкән буын федераль проектын тормышка ашыру башланды. Медицина тикшерүләре 65 яшьтән өлкән кешеләргә үткәрелә. Проектның төп максаты гомер озынлыгын гына түгел, ә сәламәт яшәү рәвешен арттыруга ирешү. Безнең районда проект кысаларында өлкәннәргә медицина тикшерүе хезмәте күрсәтелә башлады. Бу хакта тулырак Әлфия Мәбәрәкова материалында. Бүгенге көндә милли проект кысаларында авылда яшәүче 65 яшьтән узган өлкәннәребезнең сәламәтлеген тикшерү өчен аларны медицина үзәкләренә илтү чарасы тулы көченә башланып китте. Моның өчен Саба үзәк шифаханәсенә махсус автомашина кайтарылды. Һәм авыллардан өлкәннәр махсус график нигезендә килә башладылар. Бүген инде менә националь проект кысаларында 65 яшьтән узган авылда яшәүче өлкәннәребезне сәламәтлекләрен тикшерү максатыннан медицина үзәкләренә китерү проекты тулы көче белән башланып китте. Әлеге максаттан дәүләт тарафыннан республикадагы барлык шушы халыкка комплекслы социаль хезмәт күрсәтү үзәкләренә махсус машиналар кайтарылды. Әлеге машинада инде 4 пассажир урыны каралган һәм 1 махсус кресло-коляска куяр өчен урын җайлаштырылган. Районыбызда безнең барлыгы менә 4 меңнән артык 65 яшьтән узган өлкәннәребез булса, быел ел ахырына шуларның 940-ын шушы медицина үзәкләренә китерү планлаштырылган инде. Медицина каравы узу өчен көн сайын 12-16 кеше килә. Аларны терапевт кабул итә,
Хатын кызлар булсалар, гинекология кабинетына керәләр, ЭКГ яздыралар, төрле анализлар бирәләр. Һәрбер участокның үз табибы карый, алып киләләр монда безне, без аны кабул итәбез. Bütün анализларын фельдшерлар алып китерде, добровольный согласиялар яздырып, анкеталарын тутырып, рослисларын күзге басымнарын үлчәп, монда килгәч инде без аларга йөрәкләр яздырабыз, хатын-кыз табибына кертәбез и терапевт врач карыйларны. Медицина каравына килгән өлкәннәрнең һәрберсенә бер шәфкать туташы беркетелә. Аларны җитәкләп тә, әгәр дә өлкәннәргә йөрергә авыр булса, аяклары авыртса, махсус коляскаларга утыртып йөртәләр. Хәнүзә апа Хаемнасованы шәфкать туташы Фәүзия Нурисламова өф итеп кенә коляскада гинекология кабинетына алып килде. Ачык йөзле, тәмле сүзле, югары категориялы акушерка Наҗия Гатауллина каршы алды аны. Мондый хөрмәткә апалар үзләре дә әллә җәннәтнең үзенә килеп эләктекме диләр. Ә менә Фәния апа Әмирова гомере буе колхозда эшләгән. Тавыклар караган, сарык тәрбияләгән, сыерлар сауган. Хәзер инде бераз сәламәтлеге дә какшаган. Хөкүмәтебезнең безнең сәламәтлегебезне кайгыртуын тою бик рәхәт ди ул. Бик рәхмәт инде һәрберсенә. Шифаханәдә 4 кешегә медицина каравы уздыру 1 сәгать ярымга сузыла. Уңайлы, өлкәннәр өчен гамәлгә кергән бу проект гомерле булсын иде. Монда Венеста бөтен җирегез авырту түгел, күрсәтергә алып килделәр. Врачларга, безне хөрмәт иткән начальникларга бик зур рәхмәт. Безне бөтен җиребезне карадылар, тикшерделәр, авыртуыбызга дарулар язып бирделәр. Безнең сау сәламәт булуыбызны телиләр. Дәвам итәбез. Саба аграр көллияте яңа уку елын яңа 108 студентны кабул итеп каршылады. Һөнәри белгечлек аларга теләүчеләр сафы елдан-ел арта. Сабалар сафына бик теләп күрше-тирә районнарда килеп кушыла. Иң шатландырганы башкаларның йөзләгән уку йортларын читкә куеп, бирегә Казаннан да килүчеләр бар. Белем көне тантанасыннан без әзерләгән хәбәр. Саба аграр көллияте ишекләрен киң ачып, студентларын белем көненә җыйды. Ишек алды биләмәсе яшьләрнең шат авазына күмелде. Җәйге яллардан соң сагындырган курсташлар, әле тәүге тапкыр бирегә килүчеләрнең танышулары. Бүгеннән бире дә алар өчен җанлы тормыш башлана. Яңа уку елына котлауларны иң беренче район башлыгы Рәис Миннеханов җиткерде. Безнең киләчәгебез шушы студентларыбыз. Без аларны ничек тәрбиялибез, ничек белем бирәбез? Безнең киләчәгебез шулай булачак. Кызлар, җегетләр, безнең киләчәк сезнең кулда. Укытучылар, хөрмәтле укытучылар, инде шушы кызларга, җегетләргә нинди белем бирәсез, шундый белемле булалар. Шуңа өчен сез дә үзегезнең белемегезне арттырыгыз һәм инде шушы балалар белән үзебезнең киләчәгебезне төзик. Аграр көллиятның уку-укытудагы уңышлары республика җитәкчелегенә дә билгеле. Биредә белем һәм тәрбия мәсьәләләре иң югары биеклектә. Моның башында, әлбәттә, директорлары Закирҗан Бикмөхәммәтов тора. Район башлыгы шушы хезмәтләре өчен үзенә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Рафис Корхановтан рәхмәт хатында тапшырды. Саба аграр көллияте Казан аграр университеты белән күп еллардан хезмәттәшлектә. Һөнәр үзләштерү, белем алмашу мәсьәләләрендә аларның күп кенә уртак проектлары бар. Бу турыда Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Нәҗип Хәҗипов та искәртте. Чын күңелдән сезне бүгенге олы бәйрәм, яңа уку елы белән башлану белән министр исеменнән, Марат Бәдәвич исеменнән котлыйм, сәламәт саулык телим. Алдагы тормышта куйган уйларыгыз, фикерләрегез тормышка ашсын иде. Нәҗип Хәҗипов буш кул белән килмәгән. Ул аграр министрның мактау грамоталарын көллиятның директор урынбасары Илнар Мөхәммәдиевка һәм 4нче курс студенты Салават Әүхәдиевка тапшырды. Бүләкләнүчеләрнең кулында бүгеннән министрның исемле
кул сәгатьләре дә йөриячәк. Узган уку елында Күллият республика күләмендә урта һөнәри белем бирү йортлары арасында үткәрелгән Бөтен Россия WorldSkills бәйгесендә авыл хуҗалыгы механизация белгечлеге буенча беренче һәм Тверь шәһәрендә узган йомгаклау этабында призлы урынга лайык була. 4-нче курс студенты Салават мәртәбәле катнашучыларның берсе. Мин бу бүлекне WorldSkills'та катнашкан өчен алган дип уйлыйм. Колледжда уку ошый бик зур рәхмәтне әйтәсе килә укыткан укытучыларыма, Алмазат Тугайшка, Иннас Гатыгайшка, Рашид Гайшка, алар Ишат Маратовичка күп нәрсәгә өйрәттеләр, техникага бәйле күп әйбергә өйрәттеләр. Тотып карап эшләүдә яңа здание ачылгач, төрле яңа здание ачылгач, төрле практик мәсьәләләрне өйрәткән кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бүгенге бәйрәмнең олуг кунагы Андрей Никиташин. Ул федераль саглым хезмәтенең республика идарәсе җитәкчесе урынбасары. Республика президенты Рөстәм Миңнехановның котлауларын җиткерде. Студентларга уку елын нәтиҗәле итүләрен теләде. Бу уку елында Күллияттә 415 егет кыз белем һәм тәрбия алачак. Алар 4 факультетта: икътисадчы, бухгалтер, механика, төзүчеләр, электриклар һөнәрләре буенча белгечлек үзләштерәчәк. Беренче курска 108 студент кабул ителгән. Балтачтан Ойрат Закировның улы улы бүгеннән Саба аграр Күллияте студенты. Малаем килде беренче курска. Техник механик. Алла берсә, минем специальностьне дәвам итәр дип ышанып, шушында алып килдек. Күллияттә күрше Теләче, Орча, Балтач, Әтнә районнарыннан, Мари-Эл республикасыннан килеп укучылар да күп. Соңгы елларның казанышы йөзләгән уку йорты булган Казаннан да нәкъ менә Саба аграр Күллиятен сайлап килүчеләр саны арта. Вы знаете, очень много отзывов хороших про данный колледж, только с хорошей стороны. Сказали, что обучение очень хорошее на высоком уровне, да? Воспитательная часть, очень подготовлены дети к армии, к будущей армии. То есть со всех сторон только положительные отзывы. Поэтому мы как-то с семьей решили, мы об этом колледже не знали, наш сын узнал, потом мы проспрашивали соседей, которые детей учили, тоже учились из Казани, сюда ездили, и наш сын сам изъявил желание учиться в данном колледже. Саба аграр Күллияте студентлары язгы кыр эшләрендә, җәйге ял вакытларында тик тормыйлар. Авыл хуҗалыгына сизелерлек дәрәҗәдә хезмәт куялар. Һәм шул оешма хуҗалык җитәкчеләре бүген белем көненә килеп үз рәхмәтләрен дә җиткерделәр. Менә шулай җырлап, биеп яңа уку елына старт бирелде. Яшьләр үзләре дә бу көнне көтеп зарыкканнар. Мин бик шатмын, бик көтеп алдым. Бик матур бәйрәмнәр дә, бик ошый монда уку, бик тәртип, чиста. Бик ошый. Нинди теләкләр? Алга таба зур уңышлар. Бәхет инде, уңышлар, тырышлык. Бик әйбәт. Мы учебный год начинаем с очень хорошим настроением. Вот мы тут собираемся с друзьями, обсуждаем все, поздравляем, вот заходим. У всех очень радостное настроение, то, что друг друга видели. Вот мы лето отдыхали, друг друга не замечали, все. А тут сразу хопа, и мы друг друга видим, общаемся, весело, хорошее настроение, в общем. Укытучылар, студентлар белән берлектә һөнәри белем бирү өлкәсендә төрле конкурсларда катнашып, алдынгы урыннарына билиләр. Алар сәнгатьне дә үз итәләр, спорт белән дә бик дуслар. Шушы көчле теләктәшлек Күллиятне бер бөтен итә. Яңа уку елында коллективка яңа 3 укытучы килеп керә. Алар белән әлбәттә яңалык та килә. Күллият менә шулай матур яңалыклар башлангычында студентларын тәүге дәрескә аудиторияләргә дәште. Саба гимназиясы районда иң күп балалы уку йорты. Быел 1 сентябрь белем тантанасына бирегә 1030 укучы килде. Шуларның 136-сы 1-нче сыйныфлар. Аларның үзләреннән генә дә 5 яңа класс туплана. Гимназия уку елына укучыларына яңалыклар да әзерли. Барысы турында да киләсе хәбәребездә. Шәшәк тотып кулларга, биштәр асып иңнәргә без киләбез мәктәпкә.
Ә мәктәп үз балаларын инде сагынган. Капкаларын киң ачып, барсында бүген 1 сентябрьдә белем көнендә тәүге линейкага җыя. Һәр кемдә зур дулкынлану. Озын-озак җәйге яллардан соң барысы да ят кебек. 11 сыйныфлар өчен бүген айруча да башкача. Бик праздничный настроение безнең. Нормально итеп укып чыгарга ниятебез инде. 1 ел калды, аннары әйбәт уку җилләренә керергә ният. Була? Кайсы фәннәрне юратып укыйсың, кайсы укытучыларны сагынып килдең? Әлбәттә, миңа бөтен предметларда ошый, бөтен укытучыларда ошый, но иң артканы ул математика укытучысы, русский укытучысы и общество. Ахыргы көн шундый күңелле дә генә әзрәк булса мотивация дальше эшләргә, добиваться целей. Вот. Нинди теләкләр яңа уку елына? Теләкләр әйбәт кенә укып чыгарга, не сдаваться. Вот, чтобы мотивация белән с целями добиваться своих целей. 11ләрнең үзләреннән битәр укытучылары яңа уку елын дулкынланып каршы ала. Ничә еллар дуслыкта бер гаилә булып яшәгән малайлар, кызлар белән аерылу елы дигән оятқы бар күңелдә ди Мөршидә Хәлилова. Бүген бик тә матур, моңсу да, шатлыклы да бәйрәм, бүген белем бәйрәме. Иң беренче минем инде бүгенге көндә лаеклы ялда булган хөрмәтле укытучыларыбызны, бүгенге көндә ныклы хезмәт сафында басып торган укытучыларны, барлык укучыларны, әтиәниләрне дә бәйрәм белән котлыйсым килә. Балаларыбыз исән сау булсын, матур булсыннар, сәламәт булсыннар. Галимовлар бүгенге көн безгә бәйрәм диләр. Аларның 3 балалары да укучылар. 1 сентябрьгә шуңа күрә дә гаилә белән йөрергә гадәтләнгәннәр. Безнең гаилә өчен бүген икеләтә куанычлы көн, чөнки улыбыз 11 класска бара, кызыбыз иң кичкенәбез 1 класска бара. Уртанчысы тоже кыз безнең 8 класска бара, ансы Адаренкада укый. Дулкынлану хиссе күңелдә, куаныч. Үзем 85 елда шушы мәктәпкә укырга килгәнем, 95 елда тәмамлаганым. Менә әле генә беренче укытучымны күрдем. Бу балага, кызыма киләчәктә шушы мәктәптә исән сау матур итеп укырга тырышып, үзебезгә сәламәтлек, балаларыбызга сәламәтлек, укытучыларга сабырлык телибез. Мәдинә апа абыйларыннан үрнәк алып, яхшы укучы булырга ышандыра. Мин шатлык садигыннан килдем. Безне анда язырга өйрәттеләр, сөйләшергә өйрәттеләр, һәм тәртипле булырга өйрәттеләр. Мәктәптә анда укыталар, потому что анда нарсын бүтән әйберне беләчәксең. Теләкләрем күп белергә, язырга, сөйләшергә, дусларны табырга. Гимназиядә тәүге линейка тантаналы шартларда башланып китте. Укучылар үз сафларына горур басып, беренчеләрне кабул иттеләр. Нәни малай кызлар укытучы апалары озатуында мәйдан әйләнеп урыннарын алдылар. Директор Айгөл Шакирҗанова аларны кайнар котлап, бүгеннән белем иленә дәште. Тырышып укырга чакырды. 2019-2020 уку елын без бик шатланып башлап җибәрергә әзерләндек. Менә бездә бүген тантаналы линейка. Барлыгы гимназиябызга 1030 бала укырга киләчәк. Шуларның 136-сы 1 сыйныфка, 5 сыйныфка тупланачак. 11 класска безнең 32 укучы, 10 сыйныфка 43 укучы. Барыбыз да Алла бирсә, яхшы итеп, матур итеп, сыйфатлы итеп укып, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнеп, уку елын матур итеп, бар укучыга да аттестатлар тапшырып, гомумән балаларның мәктәптәге тормышларын шатлыклы, кызыклы, матур, мавыктыргыч итеп оештырып, кирип китеп, һәм уку елыбызны шулай итеп тамамларбыз дип ышанып калам.
Республика президентының котлауларын да кабул итте укучылар. Аны федераль солым хезмәтенең республика идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин җиткерде. Район башлыгы Рәис Миннаханов та бәйрәм шатлыгын укучылар белән бүлеште. Без бөтенебез дә кичәге укучылар. Мәктәп бусагасыннан олы тормышка аяк атладык. Белем гомер буе кирәк. Белем аларга омтылып яшәгез диде. Һәм барысын да шатландырырлык хәбәр әйтте. Гимназия укучылары физкультура дәресләрендә хәзер янәшә төзелгән Саба аренада шөгыльләнә алачак. Беренчеләр бүген бик шатлар. Алар җырлый да, бии дә, шигырь дә сөйли. Мәктәп дигән белем илендә әле аларны уку дәврендә бик күп кызыклар көтәчәк. Бик күп нәрсә беләмен мин туган илем турында. Мин бит инде бик зур булдым әлем бана кулымда. Әлифбаның серле битләренә керү өчен тел ачкычы кирәк. Һәм бүген ул ачкыч беренчеләрнең кулларына тапшырылды. Бик тәэсирле, дулкынландыргыч мизгелләр. Укытучы апалары белән дуслыкта, бердәмлектә булганда, әлбәттә, балалар өчен белем иленең бөтен ишекләре дә ачылачак. Сагындырган кыңгыраучыңа, ул белем көне тантанасының соңгы аккорды. Менә барысында яңа уку елына дәшеп дәрескә чыңлады. Яңа уйлар, яңа планнар, яңа өметләр белән балалар үз класс кабинетларына ашыкты. Узган атнада Саба мәчетендә мөхтәсибәт әгъзалары, имам-хатиблар, авыл башлыклары катнашында Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев белән очрашу булды. Диләрә Җаббарова хәбәре. Очрашуны Саба районы имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов ачып җибәрде. Ул җәй айларында мөхтәсибәт тарафыннан эшләнгән эшләргә йомгак ясады. Бүгенге көндә районыбызда 57 мәчет эшләп килә. 3 мәчет яңа төзелә. 2 июнь көнне ифтар мәҗлесе уздырылды. 21 июльдә Лисхоз бистәсендә мөселман сабан туе үткәрдек. 30 август көнне Байлар сабасында Мотыйгулла мәчете ачылды. Бу чараларның барысында оештыруда район хакимияте ярдәменә таяндык. Аллаһның рәхмәтләре булсын дип сүзен дәвам итте Айнур хәзрәт. Ул шулай ук эшләп килүче мәчетләр каршында балалар өчен җәйге тәрбияви чаралар уздырылуы, балалар бакчаларында корбан ашлары оештырылуы хакында да әйтте. Биредә очрашуга бик шатмын, җәннәтләрдә дә шулай очрашулар насыйп булса иде, дип башлап китте үз вәгазен Җәлил хәзрәт. Баш казый яңа ел башы бу олуг айны олыларга теләгән мөселман кардәшләребезгә аның хикмәтләрен, фазиләтләрен дә искә төшерде. Яңа елда яңа матур сыйфатларны булдыру фарызлыгы турында да әйтте. Менә безгә Аллаһның рәхмәте килде. 30 елдан артык хәзер мәчетләр төзергә рөхсәт булды. Анда җәмәгать белән намаз укырга вакыт булды. Әле без бүген шушы Аллаһ биргән нигъмәтнең кадерен белмибез. Җәмәгать намазына игътибарыбыз җитми, хәтта өлкәннәрнеке дә. Менә без шушы мөселман гасырының 1440 елда кергәнбез икән. Өммәтебез көчле булсын, динебез көчле булсын дисәк, biz үзебез дә, балаларыбыз да иң беренче намазга, аннан соң җәмәгать намазына игътибарлы булырга кирәк. Кем иман китерсә һәм ахират көненә ышанса, матур сүзләр генә сөйләсен, яисә дәшми торсын дигән хәдис бар. Әгәр без Аллаһның безгә биргән шушы олы нигъмәте, телебезне ул кушканча файдалансак, әлбәттә шөкрана кылучылар булырбыз. Алга таба сүзне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов алды. Аның да фикерләре Җәлил хәзрәтнеке белән аваздаш иде. Бүгенге тормыш Аллаһ шөкер әйтергә кирәк. Бу иртәгә ул яхшы булырга тиеш. Күңелле яшәр өчен булганысына булдырасы килә. Кешенең бөтенсен дә шуны көтә. Табигатьне беркем дә үзгәртә алмый ул. Ул шулай булачак та. Шуның өчен нәрсә юрыйбыз, шул була. Һәрвакытны нинди генә авырлык булса да яхшыны юрарга кирәк. Соңыннан баш казый халыкның сорауларына да җавап бирде. Очрашу сизелмичә үтеп китте. Халык хәзрәткә килүе, үтемле итеп сөйләү өчен зур рәхмәтләрен әйтеп таралышты.
Хәзер спорт темасына булган хәбәребез. Спортның кайсыгына түрі белән мавыксаң да, шөгыльләнүләрне ел әйләнә дәвам итәргә кирәк. Нәтиҗәләргә шул вакытта гына ирешеп була. Мәсәлән, чаңгычылар, алар җәй көне кар юк диеп, тренировкалардан азат ителмиләр. Роллерларда күнекмәләр алалар һәм аның белән ярышларда оештыралар. 30 август республика көнен районыбызның чаңгы спортын үз итүчеләре роллерларда узышып билгеләп үттеләр. Аргама картодромы республика көнендә районыбызның чаңгы спортын үз итүчеләренә үз мәйданына җыйды. Кышкы чаңгылар әле вакытлары җиткәнен көтеп яталар. Аларны хәзергә җәйге сезонда менә шушы роллерлар алыштыра. Бүгенге ярышлар да нәкъ менә алар белән. Бу безнең лыжа роллерлар буенча ярыш инде, район ярышы. Безнең чаңгычылар бит инде җәй көне шундый лыжа роллерларда йөриләр. Безнең бу җәйге әзерлеккә бер нәтиҗә ясау инде кыш алдыннан. Шуңа күрә тегелне да үткәргән идек, быел да менә шушы ярышларны үткәреп, балаларны тикшереп карарга инде бер-берсе белән ничек чабырлар. Бу безнең чаңгы спорты инде, безнең районда 3 тренер эшли. Без инде мин үзем менә 1 ел була сентябрьдә, быел ала берсә 2нче ел. Теләк булган балаларны чакырабыз чаңгы кружогына. Җәй буе тренироваться итәбез, кыш көне инде мәчет артында лыжный базада чаңгылашабыз. Бу спортта килергә генә кирәк. Калганын бөтенесен район безнең поддерживать итә, бирәләр бөтенләй. Синнән бер нәрсә кирәк түгел. Тәгәрмәчле чаңгыларда узышырга барысы 50 спортчы килгән. Яшьләре 11дән алып 60тан югарылар. Шул рәвешле аларны 18 төркемгә бүлделәр. Кечкенәләр өчен трасса озынлыгы 500 метрдан башлап, өлкәннәргә 8 километрга хәтле билгеләнде. Ел әйләнә шөгыльләнгән, үзен чыныктырган спортчылар өчен ара ераклыгы киртә түгел. Алар киресенчә үзара ярышуны инде тансыклаган. Байлар сабасыннан Әмин Миннегулов районның өлкән яшьтәгеләр сафында иң яхшы чаңгычлардан. Ярышларда гел беренче килә. Роллерны да бик үз итә. Бу спорт бик кирәкле нәрсә. Потому что хәрәкәт кирәк, хәрәкәт булмаса кешенең бөтен организмның бөтен әгъзалары застой җыела, кан йөрүшләре, бүтәнниләр, буыннар. Безне шуңа күрә саф һавада йөрибез инде. Саф һава үзегез беләсез. Особенно Сабанту юлында без роллер белән заниматься чаңгының шушы төре белән Сабанту юлында. Безнең команда бар. Сабаның командасы сборной, көчле команда, республика ярышларында призорнан алабыз. Тәгәрмәчле роллер һәм 2 таяк. Шушы 2 предмет белән спортчылар старттан китә. Дистанция дәвамында һәр кайсы белән дөрес идарә итәргә кирәк. Чөнки роллерларны туктату җиңел түгел. Ә инде таяклар белән ялгыш кисәнсәң, егылуыңны көт тә тор. Узышта монысы иң куркынычы. Фиништан төшеп калуны спортчылар билгеле инде авыр кичерә. Старттан аларның барысы да бер теләк белән кузгалды. Тиешле араны егылмыйча финишка килеп җитү. Һәм аларның бу теләкләре тормышка да ашты. Яхшы старт, уңышлы финиш бүгенге бәйрәм республика көненең иң якты мизгелләре булды. Җиңүчеләр акчалата бүләк алып та шатландылар. Бу атна менә шулай вакыйгаларга бай булды. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт әйтеп, мин сезнең белән саубулашам, ә хәзер программада реклама чыгарылышы. Кичләрегез матур үтсен, сау булыгыз.